Рамил, татар телендә кашларын йолкый торган һәм менә болай итеп сөйләшә торган егетләрне ничек атыйлар? Белмим, Руслан. Бәлки, сандугач? Сандугач? Сандугач керде күңелегә, кашларны йолкыйм менә. Минем бер генә теләк бар. Кыш бабай, ярыймы? Мин синең алдыңа утырам. Юк, шунда гына утыр. Ярыймы, Кыш бабай, ярыймы. Утыр шунда дим. Тиздән яңа ел килә. Киләм синең яныңа. Тик чыкмыйсың син иркәм. Кар ява. Мин киләм, ә син чыкмыйсың. Кар ява. Җанымны син. Белмим. Әллә күпкә, әллә бик озакка. Яки мәңге оныта алмам. Усак яфракларны Малай, утыр әле. Җитте сиңа хәзер тагын бер тапкыр бәрәм бит. Яралыйсың, кар ява. Мин киләм, ә син чыкмыйсың. Руслан, эстрадада тагын сандугачлар бар микән? Әлбәттә, Дима Билан, Сергей Лазарев, Борис Моисеев точно сандугачлар. Татар эстрадасында Сандугачка сырыны сөйли артында акайын. Нигә шәмнәр уты сүнә, шундый тантаналы кичтә. Нигә мәхәббәт хисләре әрәп югала. Урамда карлар ява, тиздән яңа ел килә. Киләм синең яныңа, тик чыкмыйсың син иркәм. Кар ява. Мин киләм, ә син чыкмыйсың. Кар ява. Җанымны син яралыйсың. Кар ява. Мин киләм, ә син чыкмыйсың. Кар ява. Җанымны син яралыйсың. Тиз генә кушып үбәрмен, синнән сорап та тормамын. Руслан, ул нигә алай эшли? Мин белмим, ләкин мин иртәгә исемемне алыштырам. Кар ява. Мин киләм, ә син чыкмыйсың. Кар ява. Юш сандугач. Яралыйсың. Кар ява. Мин киләм, ә син чыкмыйсың. Кар ява. Җанымны син яралыйсың. Кар ява. Кадерле сандугачлар. Кадерле? Нинди тагын кадерле? Тынычлан, Рамил. Сандугачлар, без сезгә каршы түгел. Сез аралашыгыз, җыелыгыз һәм Удмуртиягә тоегыз. Biz olib boramiz tatarcha, ruscha, misharcha, qitaycha, yaponcha, amerikancha. Sugma. Рамиль Агдеев, Руслан Харисов, Татар Продакшн, креатив заманча алып баручылар. Шалтыратыгыз 250 101 8.